Әссәламегаләйкүм, Рәис хәзрәт. Менә Алла боерса, тиздән бит инде изге айларның берсе Рамазан айлары якынлаша. Һәм бүгенге сүзебезне, гомумән, бу айның асылыннан, уразаның асылыннан бихәбәр кешеләргә беркадәр мәгълүмат бирүдән башлыйк әле. Чөнки яшерен-батырын түгел, күпләрнең күңелендә ураза ул ач тору дигән гап-гади бер примитив фикер йөртү яши. Менә төп асылын аңлатыбрак китсәк. Әгуз биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Вәссәлату вәссәламу галә расулихи вә галә алихи вә асхабихи әҗмәгыйн. Инде дә менә сораудан, гомуми шушындый сораудан без башлыйк. Нәрсә ул ураза? Ураза ул безнең ислам диненең бер баганасы, мәсәлән, әйеме? Димәк, безнең бит инде исламда әйтәбез, биш багана бар. Биш багана, беренчесе, димәк, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген кабул итү. Икенчесе, димәк, намаз уку. Өченчесе, ураза тоту. Дүртенчесе, зәкят бирү һәм бишенчесе, хаҗ кылу. Димәк, менә шушы фарыз гамәл Аллаһ Тәгалә изге китабыбыз Коръәндә безгә фарыз иткән гамәлләрнең берсе. Димәк, бөтен мөселманнар өчен дә бу гамәл фарыз. Димәк, обязательно дип урысча әйткәндә инде әмма булып тора. Димәк, шуның өчен дә менә сезнең соравыгызга ничек теге ач тору дип караганда, мәсәлән, без бит инде намазны укыганда уйлыйбыз нәрсә, Аллаһ ризалыгы өчен дип, әйеме? Димәк, бу намазыбыз нәрсәгә кирәк безгә, ниндидер анда бер теге менә мин селкеним әле, миңа исәнлек килсен әле дигән фикер белән түгел бит инде без, әйеме? Димәк, без нәрсә өчен бу намазларыбызны үтибез, анда төнге унберләрдә укыйбыз, мәсәлән, иртәнге икеләрдә укыйбыз, әйеме? Кайсы вакытта йокыда эләкми дигәндәй, без нәрсә өчен бу гамәлләрне үтибез? Аллаһның ризалыгын өмет итеп. Менә ураза да нәкъ шушының кебек, мәсәлән, без өмет итәбез нәрсә? Аллаһның ризалыгын. Бу безнең төп мәнфәгатебез, безнең бу төп бурычыбыз. Димәк, Аллаһ ризалыгы өчен икән инде. Менә сез әйткән изге Рамазан айларыбыз, иншаллаһ, Тиздән инде безгә килеп җитәр. Ул инде уналтынчы майда дигән идек. Әгәр дә инде үзгәрешләр булмаса, өстән бу мөфтияттән моның турында төгәл итеп белдерерләр әле. Димәк, менә бу ай ничек башлана? Яңа ай белән башлана. Димәк, без яңа айны күрсәк, димәк, бу Изге Рамазан айларын кергән дигән сүз инде, әйеме? Шуның өчен инде хәзерге бүгенге көннәрдә инде безнең обсерваторияләр бар, бу әйберләрне без беләбез. Шуның өчен менә пәйгамбәребез вакытында, мәсәлән, айны, яңа айны күргәннәр һәм уразага кергәннәр. Һәм дә яңа айны күргәннәр уразадан чыкканнар. Димәк, ә бүгенге көндә инде, әлхәмдүлилләһ, безнең фәнебез үсте, шушының аркасында Бу әйбер җиңелрәк. Безгә игълан итәләр, менә шушы көнне яңа ай була, димәк, без уразаларыбызны башлыйбыз. Һәм чыкканда да шулай ук инде. Менә бу көнне, димәк, яңа ай тагын чыга, димәк, без уразаларыбызны тәмамлыйбыз. Ул инде булырга мөмкин 29 көн, күбесенчә 29 көн була, чөнки безнең бит инде ай ның үзенең аның әйләнеше кояш әйләнешеннән әзрәк кыскарак. Шуның өчен инде кайсы бер вакытта әйтәбез, мәсәлән, әле бит ай бетмәде дибез, әйеме? Нигә соң ураза бетте дибез инде. Шундыйрак кешеләрдә фикер булырга мөмкин, ләкин дә безнең ай вакыты белән санагач, димәк, яңа ай калкты икән инде, димәк, ул вакытта уразадан безгә инде чыгырга, димәк, изге Рамазан айларында, димәк, бетте дигән сүз инде. Бусы бер керү һәм чыгу вакытлары. Инде дә ураза таң беленгәннән алып, димәк, кояш баегынчага кадәрле, димәк, үзебезне Алла кушканча итеп тоту. Бу нәрсә? Димәк, бернинди ризык та ашарга ярамый, бернинди эчемлек тә эчәргә ярамый, һәм дә инде якынлык кылырга ярамый. Шуның өстенә әле без менә сезнең соравыгыз теге ач тору гына түгел, без калебебез белән дә бу әйберләрне тотып торабыз. Мәсәлән, нинди әдәпсез сүзләр сөйләшергә ярамый, кешеләр белән оршышырга ярамый. Димәк, без үзебезнең рухи халәтебезне дә шушы айга тәңгәл китереп итеп тәрбиялибез. Һәм дә инде моның асылы да нәрсә? Мәсәлән, бер тәрбияләнгән кеше бүтән айларда да шушы тәрбиясен югалтмаска тырыша бит инде, әйеме? Менә без бит инде нәрсә, үзебезнең гөнаһларыбыздан да тәүбә итәбез. Һәм дә шушы тәүбә кысаларында шушы тәүбәдән чыкмаска тырышабыз, нинди булса да башка гөнаһлар эшләмәскә тырышабыз. Менә бу уразабыз да безнең нәкъ шундыйрак, үзебезнең, димәк, тәнебезне, үзебезнең рухыбызны шушы да әзерлибез. Һәм дә шушыны дәвам итәргә тырышабыз. Әле аның менә инде киләчәктәрәк, бераз соңрак бу хакта тагын да дәвам итеп сөйләрбез. Инде мин әйттем, димәк, ашамыйча тору, эчмичә тору һәм якынлык кылмача тору һәм дә инде начар гамәлләр кылмау. Димәк, бу төп асылы. Димәк, менә шушы көн дәвамында без бу әйберләрдән, димәк, арынырга тиеш. Инде дә бераз гына тагын киңәйтеп бу әйберләрне тагын нәрсәләр сөйләп китәсебез килә. Әгәр дә мәгәр, мәсәлән, кеше авыру, сырхау бар икән, сырхау кешеләр бар икән, менә бүгенге көндә киләләр мәчетләргә, сорау бирәләр, менә мин авырыйм, миндә шикәр авыруы, мин гел дарулар кабып торам, әйме, миңа менә нишләргә икән бу уразаларда дип, Аллаһ Тәгалә бу кешеләргә дә җиңеллек биргән, әгәр дә мәгәр кеше үзенең исәнлеге сәбәпле или картлыгы сәбәпле, мәсәлән, бар карт кешеләр инде, тәкать тотмый торгандыр, төрле хәлләр бар, без бу мәсьәләгә инде тирән кермичә генә әйтәбез. Димәк, бу кешеләргә фидия бирергә дә була. Димәк, бу инде менә өсләреннән төшерү өчен, димәк, фидия бирәләр. Аның күләмен безнең Голәмәләр шүрәсе инде өстән Казаннан мөфтияттән раслый. Үткән ел 200 сум ие, мәсәлән, бер көнгә, име? Димәк, менә шушы 200 сумны 29 га, монда 30 га тапкырлыйлар да, шуның күләмендә фидия бирәләр. Бу авырулар кешенең, димәк, өстендә булган фарыз уразаларын төшерә. Әһә, димәк, аларның өстеннән төшә дигән сүз инде бу безнең менә шушындый әйберләр. Әгәр дә инде, мәсәлән, юлларда булса, юлда булса, или анда ни булса, вакытлы авырулар булса, мәсәлән, кешедә, ул бу авыру үтеп китә. Без беләбез бит инде, больницаларда ятырга мөмкиннәр, әйме, шифаханәләрдә, мәсәлән, ятырга мөмкиннәр кешеләр. Нинди булса да бер халәт булырга мөмкин. Бу вакытта, димәк, уразалар тотылмый, ләкин аның казасы кылына. Димәк, терелгәннән соң, аның өстендә көнгә көн, көнгә көн, димәк, тотып уразаларын, үзенең фарыз уразаларын өстеннән төшерү булып тора. Аннан соң безнең тагын бер гамәлебез бар. Әгәр дә кеше үзе белеп, үзе белеп, димәк, менә, мәсәлән, ашарга ярамаганын белде, әй, ашыйм әле дип, әһә, ашады. Или, әһә, эчәсе эчмисен, эчәргә ярамаганын белде, әй, бигрәк кызу, тирләдем, телләрем ябышты, су эчим әле дип, су эчте. Бу Димәк, үзенең уразасын бозды, кафарәт хәленә керә. Кафарәт нәрсә ул? Димәк, Аллаһ Тәгалә менә шушындый бу гөнаһтан, чөнки Аллаһның таләбен бозды, моны каплау өчен бу кеше 60 көн дәвамында ураза тотырга тиеш. Бу Рамазанга кагылмый. Димәк, үзенең Рамазан вакытындагы бөтен уразаларын өстеннән төшерә. Аннан соң 2 ай дәвамында бер көн дә калдырмыйча, әгәр калдырса, шушы калдырган көннән яңадан башлый. Менә бу урында сүзегезне бүлеп шуны сорыйсым килә. Төрле очрак була бит. Әйтик, кеше онытылып китәргә дә мөмкин. Мәсәлән, минем үзем белән шундый хәл булган иде әле. Балаларым бик кечкенә чагында, шул ураза аенда баланың боткасын тәмләп караганымны хәтерлим. Кайнармы, тәмлеме, тәмсезме дип. Һәм бик нык борчылган идем. Менә инде уразамны боздым диеп. Һәм шушылай алданып, мин инде бүген менә уразам бозылды инде диеп, тотудан туктап инде ашаган идем. Әлбәттә, мин аны әзрәк вакытлар үткәннән соң ялгыш эшләгәнемне аңладым. Ә менә шундый очраклар булса? Менә бик матур сорау бирдегез инде бу әйберләрдә дә. Мәсәлән, кеше дөрестән дә онытылып китергә мөмкин. Мин үзем дә бу әйберләрдә онытылганым бар, мәсәлән, әйеме? Менә үземне гади көндәге кебек итеп тотып, шулай нинди булса да ризык Ашаганым бар, аны кылт итеп исемә төшә дә, әй, бүген ураза бит әле, дип, бу әйберләрдә дә безнең пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу җиңеллекне безгә белдереп калдырган. Димәк, әгәр дә кеше онытылып, ялгыш, ниндидер бер сәбәпләр белән бу чарасыз, менә мин әйттем, бу кафарәт ничек үзе Белә торып, дидем, ашаса. Белә торып эчсә, бу әйберләр ярамый. Әйе, син уразада, ул ашады, эчте, якынлык кылды, бу әйберләр кафарәт хәленә керә, дидем. Әгәр дә инде мәгәр сез ялгышып ашагансыз икән, тиз генә исегезгә төшү белән бу әйберне туктатасыз, авызыгызны чайкатасыз һәм дә уразагызны дәвам итәсез. Ураза санала тоткан иттереп. Чөнки бу әйтә, пәйгамбәребез әйтә, Аллаһ сезне сыйлады, ди. Әйе. Сыйлады, нигъмәтләр белән. Менә сезне дә ул вакытта сыйлаган булган, әйеме, шушы әйберләр белән. Димәк, сез инде, әгәр дә кеше, әй, минем уразам бозылды, диеп, үзе белә торып яңадан ашаса, бу да кәфарәт хәленә керә. Димәк, кеше белә торды, әйеме, буны бозды. Димәк, уразаны тотып бетерергә кирәк. Уразаны менә кеше ялгышып ашады, эчте, кылны кылды икән, аны искә төшүгә туктатырга һәм дә уразаны тотып бетерергә, уразагыз санала. Әгәр дә инде, мәсәлән, сез яңадан да бу әйберне мин бит менә бозылды инде дип, үзегез белә торып ашап эчсәгез, димәк, ул вакытта кафарәт керә. Менә шушындый әйберләр, шуның өчен бу әйберләрне бик игътибарлы булырга кирәк инде, игътибарлы булырга кирәк. Әзрәк безнең, әлхәмдүлилләһи, бүгенге көндә менә мин белмәдем, мин тегеләй итмәдем, мин болай итмәдем диргә хәлебез дә юк. Бөтен әйберләр, бу әйберләр дә китапларда язылган. Бүген китаплар бит инде бөтен җирдә дә бар. Ул бер, бер проблема булып тормый, мәсәлән. Әйеме? Менә мондагы бабайлар да кайсы вакытта Шушындыйрак, менә теге тегеләй әйтте, менә бу кеше менә болай әйтте диеп, ниндидер бер әбинең, ниндидер бер бабайның сүзен китерәләр. Мәйтәм, кардәшләр, сез нинди, нигә соң әбиләр сүзен, нигә сез бабайлар сүзен җыеп йөрисез? Бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһи, китапларыбыз бар бит, шәригать, фикһ турында, мәсәлән, шәригать законнары турында, әйеме? Алдың китапны укып карадың, мәсәлән, нәрсә боза уразаларыбыз, нәрсә бозмый. Мәсәлән, без инде, әгәр дә колакка Мәсәлән, май салсак, дару салсак, или борыныбызга дару салсак, мәсәлән, әйме, ураза вакытында. Бу безнең эчкә китергә мөмкин, әйме? Шундый алар бит ташкан авыз белән инде, әйме? Колагыбыз, мәсәлән, борыныбыз. Ул вакытта, димәк, үзең моны белә торып эшләсәң, димәк, ураза бозыла. Чөнки китте анда. Шулай ук укол кадату да, менә без кайсы вакытта менә витаминнар кадатыйк, туклану әйберләре, әйме, эшлибез, димәк, болар да уразаны боза. Боларны, мәсәлән, шулай ук теш алдырдың, мәсәлән, каны эчеңә керде, әйеме, уразаны боза. Шуның өчен инде шушы уразаны боздырмас өчен күбрәк итеп менә бу китапларны укып, әзрәк нәрсә боза, нәрсә бозмый, тегеннән шикләнеп торгынча, бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһ, әйткәнемчә, китапларыбыз бик күп, бу әйберләрне шушының аша безгә белергә була. Менә шушындый әйберләр. Ә инде, әйттем, казага калды икән, нинди булса да сәбәп белән без инде ураза тота алмадык икән, или анда авырып баттык, или юлда булдык. Ә ул вакытта инде көнгә көн, бу монда кафарәт керми. Димәк, безнең сәбәп белән түгел, без монда сәбәпче түгел, безгә нинди булса да бүтән сәбәп, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирә, юлларда Кешеләргә мосафир намазы укырга, әйме, җиңеллек бирде, намазларны кыскартабыз. Шулай ук ураза да вакытында да, менә юлда анда, ярар, безнең якларда әле хәзер монда җиңелрәк, мәсәлән, бар бит бик кызу төбәкләр, анда көн буена, мәсәлән, кояш астында кешегә барырга кирәк. Ул әгәр дә бу әйбердә ураза бозмыйм дип барса, ул егылып үлергә дә мөмкин. Чөнки кеше су эчмичә Чыдый алмый, аңа бит аңа гел су эчеп торырга кирәк. Шушындый әйбер Алла җиңеллек биргән. Кайтканнан соң, аннан соң инде уразаларын тотып бетерәбез. Менә бу инде уразага калган безнең шундый гамәлләребез. Аннан соң инде менә фидияне әйттем бит инде, фидия өстән төшерү. Менә кайсы бер шундый очраклар булганы бар, бер апа килә, хәзрәт ди, мин ди авыру ди. Мин авыру, ураза тота алмыйм. Мин әйтәм, апа, фидия бир. Нәрсә соң ул, дим. Әйтәм, менә бер көнгә 200 сум акча бирергә кирәк. Бу инде ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә үзеңнең өстеңнән уразаны төшерү. Хм, диде дә, борылды да китте. Акча да бирәсе килми. Әйме, сәбәп эзли. Мин моны ни өчен әйтәм? Бик күпләр бүгенге көндә сәбәп эзлиләр. Намаз укырга булса сәбәпләр эзлиләр, менә бит әле эшлибез, менә тегене дә йөрәбез, менә балалар бар, менә тегесе бар, менә бу булса сәбәп эзлибез. Уразага да килеп җитә дә сәбәп эзли башлый. О, ничек инде 20 сәгать, мондый кузуда ничек ураза тотырга кирәк? Әлхәмдүлилләһи, беркем дә ураза тотканда егылып үлгәне юк бит, әйме? Киресенчә, менә шушы дөньяга карасаң, үлеп торалар. Ураза тоткан кеше менә ураза сәбәпле 20 сәгать торды да бу үлде дигән әйбер юк. Шуның өчен сәбәп эзләмәскә кирәк, кардәшләрем, очракларда, бер, бер очракта да. Димәк, Аллаһ Тәгалә кушты икән, без аны үтибез. Менә әле бер вакытны шулай бер хәзрәтебез сөйли, менә машинада, таксида барам ди, сөйләшеп барабыз инде, менә ураза да бит әле Рамазан айларында. Менә, дип әйтә, ди, сез сөйләгәч, минем дә ну, дөньяви кеше бу, дини кеше түгел инде. Минем дә әзрәк тотып карыйсым килгән, килә иде дип әйтә ди. Мин әйтәм ди, сез тота алмаячаксыз. Ни өчен? Чөнки без Аллаһ ризалыгы өчен бу гамәлне эшлибез, Аллаһ ризалыгы өчен, әйеме? Безгә Аллаһ шунда җиңеллек тә бирә, шуның өчен инде безгә менә бу әйберләрдә бик җиңел тоттык, әлхәмдүлилләһ. Шуның өчен сәбәп эзләмичә, Аллаһка дога кылып, ниятләп, уразага керсәк, уразаларыбызны да тотып чыгарбыз. Инде рухи азык та алырбыз, рухи да чистарынырбыз, әйеме? Тәнебезне дә чистартырбыз. Аллаһ каршысында инде дәрәҗәләребезне арттырырбыз. Менә шундый әйберләр. Монда өстәп тагын мондый сорау бирәсем килә. Әйтик, менә шушы Рамазан аенда безнең халыкка тиешенчә мәгълүмат менә көн саен, сәгать саен килеп торамы? Менә Төркиядән килгән бер егетнең берничә ел элек бик нык гаҗәпләнеп әйткәнен хәтерлим мин. Ул болай дигән иде, Менә Рамазан аенда безнең менә телевизордан булсын, радиодан булсын, бөтен мәгълүмат чаралары менә шушы айның нинди изге икәнлеген бертуктамый тәкрарлап тора, диеп. Ә бездә менә ни кызганыч, Авыз ачканда сәгать ничәдә икәнен әйтәләр, япканда сәгать ничәдә мөмкин. Һәм газеталарда, әлбәттә, беркадәр язмалар чыгып ала да, шуның белән вәссәлам дисәк тә була. Германиядә, әйтик, менә берничә ел элек шушы ураза аенда мөселман сәүдәгәрләренә хәтта теге налогтан азат итү дигән әйберләр дә кергән иде. Айның ни дәрәҗәдә изге икәнен аңлап. Ә менә бездә, һәм без нәрсә эшли алабыз менә халыкка җиткерү өчен? Менә, әлхәмдүлилләһи, бу әйберләрдә инде менә Төркия турында сөйләп киттегез, әйеме? Төркия ул инде безнең теге дини канун белән яшәмәсә дә, мәсәлән, ул барыбер мөселман иле санала бит инде, әйеме? Без бу әйберләрне беләбез бит инде, мәсәлән, әйеме? Анда, мәсәлән, шушы ук президентны алсак, премьер-министрны алсак та, бүтән структураларны алсак та, алар барыбер, мәсәлән, бу әйберләрдә үзләрен мөселман итеп саныйлар, мәсәлән, әйеме? Димәк, бу мәсьәләдә менә бу мәгълүмат чараларында булсын, бүтән әйберләрдә булсын, мәсәлән, җиңеллек бирелә. Менә без, сез бит инде бу әйберләрдә беләсез, менә бүгенге көндә безнең әле проблема кибла тапшыруында алып баруда проблема килеп чыга. Мәсәлән, ни өчен? Чөнки аның тапшыру өчен акча түләргә кирәк, әйеме? Беләбез бит инде бу әйберләрне. Димәк, безнең мохитыбыз, мәсәлән, безнең илебез андый ил түгел, мәсәлән. Бәлки, алар инде бүтән дин тарафдарларына монда җиңеллек бирә торганнардыр. Ә бездә инде менә бу әйберләр бераз гына авыррак. Мин әйтмәс идем, бөтенләй дә юк диеп, мәсәлән, әйеме? Әлхәмдүлилләһи, менә шушы айда безнең һәр, һәр елны да анда вәгазьләр булып тора. Менә мөхтәсибәттән әле минем үзем дә катнашканым бар бу әйберләрдә. Мәсәлән, шулай аның вакыты билгелиләр дә инде, менә монда күңел тапшыруыннан без инде менә шушы айда вәгазь дә сөйлибез инде, әйеме? Вәгазь сөйлибез, димәк, нинди кешене шушы чараларга тарту ниятеннән инде, әйеме? Бу көн саенмы инде? Көн саен, әйе, көн саен, әйе. Аннан соң инде газеталарда булсын, мөмкинлек туганда, мәсәлән, бу әйберләр турында мәгълүмат биреп торалар газеталар. Ләкин дә газета бит инде көн дә чыкмый инде, сез беләсез бу әйберләрне, мәсәлән. Анда да инде Рамазан айларында менә нәрсә ярый, нәрсә ярамый, бу әйберләр бөтенесе басылып чыга. Мин монда әйтер идем инде нәрсә, бераз гына без үзебезнең кая икәнебезне онытмасак иде, мәсәлән. Төркия белән үзебезне чагыштыра алмыйбыз бит инде. Или Гарәбстан белән үзебезне чагыштыра алмыйбыз инде бу мәсьәләләрдә, мәсәлән. Ләкин дә, әлхәмдүлилләһи, без әле Шат бүгенге көндә. Мәчетләребез эшләп тора. Мәчетләрдә һәрвакытта имамнар бар, әйеме? Абыстайларыбыз бар. Әгәр дә кемгәдер, кемгә нинди булса да мәгълүмат кирәк булса, нинди сораулар булса, киләләр, сорауларга җавап бирәбез, әйеме? Даими очрашып торабыз. Бернинди дә проблема юк. Менә монда инде Бер генә әйбер бар, әнә әйтәм бит инде, безнең сәбәп итмәскә кирәк. Мәсәлән, Төркиядә бәлки анда, мин болай әйтәм инде, гомумән 80-90 процент бәлки ураза тота торганнардыр. Ә бездә 5 процент тота микән, мәсәлән, әйеме? Безнең илебездә шулай дип карыйк без инде, әйеме? Ну, ярар, 10 10 процент безнең халкыбыз, әле үзен мөселман санаган халкыбыз. Бүтән халыкка карамыйм мин. Шуның өчен инде бездә менә шушы аз гына мәгълүмат чаралары да, бәлки менә шушы үзебезнең дәрәҗәбезгә күрә инде җитә торгандыр дип уйлыйм мин. Монда бары нәрсә, ният кирәк инде, теләк кирәк. Рамазан ае турында хәбәрдәр, ди безнең халык. Ә аннан башка да бит әле безнең ураза темасына кагылсак, нәфел уразасы дигән төшенчә безнең мөселман халкына ят түгел. Менә шушы сорауга да аерым тукталсак. Менә тагын бер әйберләр инде, менә безнең төрле чараларда, әле бит кафарәт турында мин әйтеп киттем, әйе, мин инде ураза гына кагылдым бу әйберләрдә. Ләкин дә Кафарәт ул, мәсәлән, уразасы дигән әйбер бар безнең, тагын бүтән чараларда да, мәсәлән, кеше ант итсә, әйеме? Мин инде бик үк эчкә кермим, нәрсә булса да, нәрсә булса да эшләргә, мәсәлән, хатыныма якын килмим дип ант итте. Бу ант бит инде бирде Аллаһка Тәгалә. Аңа анадан ничек чыгарга, мәсәлән, әйеме? Шунда чаралар язылган инде анда безнең. Мәсәлән, Беренчесе, кол азат итү. Без моны эшли алабызмы? Эшли алмыйбыз, чөнки бүгенге көндә коллар юк. Икенчесе, димәк, 60 көн тоташтан ураза тоту. Менә бу анттан чыгу өчен мин берсен генә китердем, мәсәлән, әйеме? Шулай без хаҗда да нинди булса да гамәлебезне бозсак, мәсәлән, әйеме, без инде аның өчен кафәрәт уразасы тотырга тиеш булабыз, чөнки кол азат итә алмыйбыз, мәсәлән, әйеме? Шуның өчен менә кафарат уразасы әле ул бүтән очракларда да бар икәнен без монда белдек. Мин инде аерым-аерым санап тормыймын, аның һәрбер очрагы индивидуальный. Аннан соң нәфел уразалары. Инде нәфел уразалары безнең пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи сөннәте. Ул инде пәйгамбәребез безнең һәр атнада, мәсәлән, дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрдә ураза тоткан пәйгамбәребез һәр атнада. Һәм дә инде айда да менә, мәсәлән, Рәҗәб ае керә, димәк, шушы айның унөче, ундүрте, унбише уртасында, димәк, ураза тоткан пәйгамбәребез. Бу Димәк, сөннәт, нәфел уразалары. Менә безнең күп кенә кардәшләребез, әлхәмдүлилләһи, күп кенә абыстайларыбыз, апаларыбыз бу әйберләрне бүгенге көндә үтиләр, мәсәлән, әйме. Анда булдыра алганча дип әйтим инде, әмма, мәсәлән, ай уртасында өч көн ураза тота, унөче, ундүрте, унбише. Мин әйтәм, бу ислам дине календаре белән инде бу мондый айныкы белән түгел, ә менә Рәҗәб ае керә, ана Шәгъбан, ана Бүтән айлар инде, мәсәлән, шуны гына әйтәм инде. Һәм дә инде, димәк, тота икән, бер вакытны шундый очракны сөйләп китәсем килә. Бер Әбүзәр дигән сәхабә, бер сәхабә белән очраша да, бу сәхабә Әбүзәрдән сорый, син ди уразадамы ди? Әйе, әйе, мин уразада ди. Һәм дә инде алар баралар халиф кырына. Халиф кырында килгәч, кунаклар килгәч, инде аларга ризыклар куялар монда, әйеме? Шунда Әбүзәр ризык ашый башлый. Теге сәхабә моның чабуыннан тарта, син бит уразада дип әйткән идең, нигә син ризык ашыйсың? Әйе, әйе, мин беләм, ди. Ләкин, ди, пәйгамбәребезнең хадисе бар, кем дә кем һәр айда өч көн ураза тотса, бу ел буена ураза тоткан кебек булыр, ди. Мин, ди, менә һәр айның өч көнен ураза тотам, димәк, мин үземне саный алам, ел буена ураза тота иттереп, ди, тоткан иттереп, ди. Менә шундый фазыйләт бирә Аллаһ Раббыбыз безгә. Һәм дә инде, әлбәттә, менә кем ураза тота, аның әҗерен Аллаһ үзе билгели. Безнең гөнаһларыбыз инде бик күп, чөнки без шундыйрак тормышларны үттек, әлбәттә. Һәм дә инде кешеләр әгәр дә инде булдыра алалар икән, нәфел уразаларын да һәрдаим тотырга кирәк. Менә шул атнага ике мәртәбә дүшәмбе, пәнҗешәмбе тота алсак, һәм дә инде һәр айда Ислам айларында, димәк, өч көн, унөче, ундүрте, унбише, болар сөннәт. Ә башка вакытларда да тотырга була. Инде мин бу пәйгамбәребезнең тоткан вакытларын гына аңлатып киттем. Ә инде кем дә тели икән инде, тотырга кирәк, мәсәлән, бернинди бу әйберләрдә ни юк бит, уңайсызлык юк бит. Әлхәмдүлилләһ, бүген ризыкларыбыз бар. Аннан соң хәзер инде безнең әкренләп уразабыз менә язгы якка, салкынрак вакытларга, кыскарак вакытларга авышабыз бит, нәйме? Җәйге айларда әле аңласаң болай, мәсәлән, теге озын вакытлар инде. Ә кышкы айларда безнең анда, мәсәлән, шундый җиңеллек, анда алтыда сәхәр ашасаң, дүрттә инде ифтар ашыйсың, тотырга җиңел. Әле мин, минем бер кардәшем, Мин хәтеремдә, теге елларда ураза тотае, аннан соң инде хәзер менә Рамазан айларында, бүтән айларда тотмый башлагач, мин моңардан сорыйм, мин әйтәм, син теге вакытларда Рамазан айларында ураза тотаең, нигә хәзер тотмыйсың, дим. Ул вакытта кыш, кыш ие бит, ди, көннәр дә кыска иде, ди. Хәзер бик озын бит инде, ди. Шуның кебегрәк. Шуның өчен безнең кышкы айларда менә бу нәфел ураза тоту өчен бик җиңел вакытлар. Шуның өчен әгәр дә инде тота алабыз икән, Тотырга кирәк, әлхәмдүлилләһ, уразаларны. Минем менә сорыйсы килгән иде ифтар мәҗлесләре турында да. Чөнки менә Аллага шөкер, хәзер андый мәҗлесләр елдан-ел күбәя. Ләкин монда бер ски дигәндә русчалап шундый әйбер бар. Кайбер кешене мәҗлескә дәшәләр, ә ул әйтә, Әй, ди, мин бит ди ураза тотмадым. Ничек инде ни йөзем белән менә бу ифтар мәҗлесенә барып утырыйм, бу миңа гөнаһ булыр, юк, юк диючеләр бар. Менә бу очракта алар хаклымы? ниндирәк киңәш бирер идегез? Бер вакытны Гайсә пәйгамбәрдән сораганнар, Син нигә начар кешеләр янында утырасың? Менә динле кешеләр янында утырмыйсың, мәсәлән, нигә начар кешеләр янында утырасың? Җаһилләр анда, дөньяви яшәүчеләр янында утырасың дигәч, ул әйткән, Исәннәргә врач кирәкми дигән. Врач кемгә кирәк? Врач кирәк авыруларга. Димәк, мин врач аларга шифа бирергә телим икән, рухи, мин әйтәм, иман мәсьәләсе буенча, безгә алар янына барырга кирәк. Шулай бит инде. Менә бу чакыру мәсьәләсе дә нәрсә, бу бер инде үзенә күрә кешегә күрсәтү. Мәсәлән, менә кардәшләр килделәр, мәсәлән, әйме, кардәшләр килделәр, ураза тотканнар. Син килеп утырдың, карап утырасың, әһә, менә монда әбиләр, бабайлар, әһә, матур итеп киенгәннәр, әһә, ифтар вакытын көтеп утыралар, Коръән укыйлар, вәгазь сөйлиләр, әйме? Монда бит әле Коръән укыла, монда вәгазь сөйләнә. Бу инде безнең, әлбәттә, вәгазебез дә уразалар турында, аның фазыйләте турында була инде. Бу кешегә бу бер гыйлем булып керә бит инде, башына керә, әйме? Анда фикер туырга мөмкин, кара инде, менә мин нәрсә, бу кешеләрдән киммени, мәсәлән, әйеме? Нигә бу әбиләр, бу бабайлар ураза тоталар, мәсәлән, ә мин ураза тотмыйм? Әйеме? Миңа да керергә кирәк әле, дип, әйеме? Менә бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһ, менә шушындый әйберләр бар. Киләләр дә, хәзрәт, диләр, әле намаз укымыйлар, әйеме? Әле мин ураза тотып карадым, диләр, әйеме? Менә 10 көн тотып карадым. Мин әйтәм, хәерле, әлхәмдүлилләһ. Әйдә менә син бүген бу елда 10 көн тотып карадың, икенче елга күбрәк тотып кара, бәлки тотып та, тотып та бетерә алырсың димен, әйеме? Бу әйберләр аша без кешеләрне чакырабыз, бу да чакыру, мәсәлән, әйеме? Гыйбрәт. Без инде менә шушы ураза тоткан кешеләр янына кемнәрне чакырабыз икән, алар гыйбрәтләнергә тиешләр бу әйбер белән. Менә килдең, ашадың, киттең генә түгел, әйеме? Без кешеләр, без әзрәк уйларга тиеш, без әзрәк фикерләргә тиеш. Әле менә хәтеремдә, ул инде бу әйберләрне бөтен кеше дә үткәндер, мәсәлән, безнең бит инде менә әбиләребез, бабайларыбыз әле теге вакытларда да бөтен намазларга да йөрмәсәләр дә, гает намазына баралар иде бит инде авылларда хәтерлек дә булса, әйме, минем әтием дә барадыр иде, мәсәлән, әйме. Ул, ул инде безнең гает намазы бит инде елга ике мәртәбә булсын, әйме, ике мәртәбә, димәк, гает намазына баралар иде. Һәм дә инде менә шушы Гает намазына динебезгә монда инде дин иреге бирелгәннән соң, мин дә йөри башладым, мәсәлән. Әле намазлар укымыйдыр идем, ләкин гает намазына барадыр идем, әйеме? Һәм дә менә шулай тезелеп басканнан соң, үземә сорау бирәм. Син бер нәрсә дә белмисең. Менә бер нәрсә, бернинди. Ничек ният итергә, мәсәлән, әйеме? Ничек бу гамәлләрне башкарырга, сиңа оят түгелме, димен үземә, үземә. Тәнкыйть бирәмен, әйме. Кара менә монда кешеләр килгәннәр, әйме. Намаз укыйлар. Син нәрсә, болардан киммени? Шундыйрак үземне мә тәнкыйть бирәм һәм дә инде шуның аркасында өйрәнә башлыйм, әйме. Гамәлләрен, ниләрен. Шуның кебек инде менә бу ифтар мәҗлесендә дә кемнәр килә икән, бу да килдем дә, менә болар белән утырдым да ашап киттем генә булмасын. Инде һәр кешегә дә бер гыйбрәт булсын, әйме. Аңа шул ураза тотырга бер сәбәп булсын иде дип әйтәсе килә инде, әйеме? Ә инде теге без бит инде гомумән мәҗлесләрнең күбесен өйдә уздырабыз инде. Анда туганнар чакырыла инде, әйеме? Мәчеттән кемнәр чакырыла һәм туганнар чакырыла. Монда инде бабайларыбыз әзерләнеп баралар, алар махсус вәгазьләр сөйлиләр. Боларны шушы дингә чакыру, моны мин начар гамәл дип Атамас идем, әйеме? Ураза тотмаса да, мәсәлән, карасын, бәлки икенче елга, менә монда 10 кеше утырды, ураза тотмаучы, бәлки икенче елга шулар арасыннан бер яки ике кеше ураза тота башлар. Хәерле бит, бик әйбәт. Шулай булсын. Һәм сүз соңында менә бу Рамазан аеның китапларда язылганча татлы мизгелләре, матур көннәре, матур бәйрәмнәре турында Менә, менә беләсезме, ничектер әйтәм инде, Менә изге Рамазан айларыбызда бит безнең теге татлы мизгелләр генә дигән көн түгел, бөтен көннәребез дә нурлана. Мәчетләребез нурлана. Мин аны теге күз белән күрә торган нур дип әйтмәс идем. Мин аны рухи сизәм, мәсәлән, әйме. Безнең әле менә мин имам булып Шушы вазыйфаны башкара торган вакытта бер Вәгиз хәзрәт, Вәгиз бабай инде дигән бер бабабыз, ул миңа кадәрле шушы Җәмигъ мәчетендә имам да булып торган. Менә шушы бабайны искә төшерәм. Ул килеп килеп кергәч, мәчеткә ниндидер менә аңламаслык бер нур тараладыр иде, әйеме? Менә шунда нур бөркидер иде. Шушы бабабыз, Шушы мәчетне кечкенә генә вагонда иде инде ул, бөтен нуры белән тутырып утыра торган иде. Менә изге Рамазан айларыбызда да шундый, бөтен көннәр дә безнең инде шундый нурлы була. Әһә. Рухи, шундый рәхәтлек, мәсәлән, әйме? Менә ураза беткәч, бу нур ничектер әкрен-әкрен генә сүнә, әйе, теге күңелгә дә әллә ничек шундый уңайсыз булып кала. Аннан соң безнең ул аебызда инде Кадер киче дигән кичебез, кичәбез бар. Инде бу кичә без аны олы итеп үткәрәбез, чөнки ул шушы айда, шушы көндә безнең Коръән Җабраил фәрештә аша пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу Коръән сүрәләре иңә башлады, әйеме? Без аны зур итеп, шундый итеп Кадер киче итеп, инде, димәк, гыйбадәттә, без аны мәчетләрдә үткәрәбез инде, әйеме? Бөтен кардәшләр белән бергә төн буена шунда вәгазьләр сөйләп, Намазлар укып, нәфел намазлар укып. Инде болай да безнең анда намаз укырга бик әз вакыт кала бит инде хәзерге вакытларда. Анда инде без тәравих намазлар укыганнан соң, анда без менә бу соңгы елларда, әлхәмдүлилләһ, тулы Коръәнне хатим итәбез, тулы Коръән укып чыгабыз. Безнең вакытыбыз бик әз кала инде. Алай да шушы бераз гына булса да тагын бүтәнрәк нәфел намазлар да укырга тырышабыз инде. Менә шундыйрак әйберләр. Аннан соң инде безнең менә бу иттифак дигән әйбер бар бит инде, соңгы ун көнлегендә пәйгамбәребез мәчеттән чыкмыйча мәчеттә генә булган, мәсәлән, иттифак иткән. Инде бу әйберләрне дә кайсы бер кардәшләребез, менә бигрәк тә инде безнең Ат мәчетебездә бу әйберләр киң кулланыла, анда аны Тәүбә мәчетендә киң кулланыла, анда егетләребез барып, шунда ун көнгә калып, шунда торып, шуннан чыкмыйча, гыйбадәттә, гамәл гыйбадәттә булалар. Бу ни өчен? Чөнки менә без Кадер киче турында әйттек бит инде, без аны егермасына, 27-сенә дип үзебезчә билгеләдек инде, хадисләргә таянып билгеләдек тә, шушы вакытта үткәрергә тырышабыз. Ләкин дә ул Төгәл вакыты билгеле түгел. Менә бу иттифакта керүче безнең кардәшләребез менә шушы кичәне инде мин йоклап калдырмыйм, мин гыйбадәтсез калдырмыйм дип, мәчетләрдә булып, анда иттифак кылып, төн буена гыйбадәт, гыйбадәттә булып, менә шулай итеп матур итеп үткәрәләр. Шуның өчен ул Рамазан ае үзе нурлы ай. Анда теге ниндидер менә аерым шундый сәбәп эзләргә түгел, үзе менә көн саен шундый күңелдә рәхәтлек, әлхәмдүлилләһи, уразаларымны тоттым бит әле диеп әйме шатланабыз. Аннан соң мәчетләребез тула, намаз укучылар белән әйме, анда бит инде мондый вакытта гына кебек түгел, күп кешеләребез килә. Әһә, алар белән үзләре белән нур алып керәләр һәрбер кардәшләребез. Иншалла, матур булсын, матур итеп быел да үткәреп җибәрергә язсын. Инде һәр елдагыча үзебезнең мәчетебездә шул Коръән хатим итәргә тырышачакбыз, әлбәттә. Инде менә бөтен кардәшләребезгә дә, әле менә ураза тотып карамаган кешеләребезгә дә, әз генә тотып караган кешеләргә дә инде мөрәҗәгатебез шул, куркып тормасыннар, әйе, ураза тотсыннар, Аллаһка якынайсыннар, гөнаһлардан арынсыннар. Менә шундый теләкләребез. Ул Аллаһ Тәгалә ярдәм бирә. Бер нәрсәдән дә куркырга кирәкми. Бөтен нәрсә әйбәт булачак, иншаллаһ. Амин, шулай булсын. Сезгә матур, эчтәлекле әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Һәм шушы изге айларда әҗер-савапларын күреп, уразаларыбызны тотып, исән-имин булып яшәргә насыйп Бөтен булсын. халкыбызга да инде без Барыбызга да, әйе. Без барыбызга да. чөнки үзебезне мөселман дип атыйбыз икән инде, менә мин моны инде мөрәҗәгать итеп әйтәм, татар халкыбызга, Без бит инде һәрберебез үзебезне мин мөселман дип кычкырып әйтәләр, мәсәлән, әйеме? Шушы вакытта бернинди дә гамәлләр кылмыйлар. Инде ничек инде без үзебезне шулай дип әйтә алабыз, менә үзебезне мөселман дип әйтә алабыз, бер гамәл дә кылмагач? Чөнки менә мин әйттем, мөселманнар өстендә биш фарыз бар дидем, әйеме? Димәк, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын берлеген кабул итү, намаз уку, ураза тоту, зәкят бирү, хаҗ. Болар инде мин мөселман диеп менә шулай авыз тутырып әйткән кешеләр өчен фарыз гамәл. Һичшиксез үтәлергә тиешле гамәлләр булып тора, кардәшләребез. Шуның өчен, әйдәгез, үзебезне күкрәк киереп без мөселман диеп әйтәбез икән инде, менә без аның таләпләрен дә үтик инде, Коръәннең таләпләрен, Аллаһның таләпләрен үтик. Шул вакытта әйтә алырбыз, Әлхәмдүлилләһи, мин мөселман икән бит, диеп. Исән Амин. Менә шулай дип горурланучылар елдан-ел, көннән-көн артып кына барсын. Артып торсын, иншаллаһ.